Бүгін Татарстан Дәүләт Советының шираттағы утырышы була. Депутатлар тикшерүенә чыгарылган төп мәсьәлә 2022 елгы һәм 2023-2024 елларга планлы бюджет проекты. Финанс документын комитетларда һәм парламент тыңлауларында тикшергәннәр иде. Парламенттың үз составына да үзгәрешләр кертелде. Берничә депутат Дәүләт Думасына сайланган һәм Мәскәүгә эшкә күченгән. Көн тәртибенә шулай ук гамәлдәге кайбер республика законнарына төзәтмәләр кертү, Татарстан таможнясы хисаплары кертелде. Бюджет проектын президент үзенең еллык юлламасында да аның турында әйтте, һәм безгә Дәүләт Советына президентның бюджет проекты кирде. Менә без аны карадык, районнар белән бергәләп, хөкүмәтебез белән бергәләп, комитетлар утырышында да карадык. Без аны төрле яктан карап, кабул итәргә тиеш булабыз. Аның төп максаты шул: социаль үсешен республиканың, халкыбызны яклап калырга бу пандемия, коронавирус вакытында ул анда керемнәр, чыгымнар каралган. Һәм республиканың бюджеты дефицитлы, дефицит дип әйтик, 11 миллиард якын сум акчага безнең чыгышыбыз күбрәк куелган. Без аны менә 22 елда үзебезнең көндәлек хезмәтебез белән капларга тиеш булабыз.